Олан, үрі, қот. Дубайда сайрый тургай. Шундый рахат булды. Име тисе? Сиңа гел Дубай булсын инде. Алай түгел ул. Эх, тугайда сайрый тургай, хаман шулай безгә сыклана бугай. Ну, классно же было. Җитте инде Дубайың белән. Балалар турында уйларга кирәк. Бүген аланның ябылу тантанасы. Әйдә шунда барык, балаларны күрик. Ярар, әтисе, ярар. Киттек әйдә.
сәлем, сәлем, сізге бізден. Сәлем, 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 шын көңілден. Сәлем, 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 жарыстан. Сәлем, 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 сәлем. Татар халык җырын сезгә бүләк итте Төмән егете Артур Дусмухаметов. Кызлар, бүген аланда кызу булачак. Каян беләсең? Соң, күңелем шулай сизе. Сәлем барыгызга да. Гөлмин инде. Сезгә көләргә генә булсын. Без бит көлмибез. Башка төркемнәр әллә кайчан инде турып бар эшкә җитешкәннәр. Без дә алардан калышмыйбыз. Бар эшкә дә җитезбез. Волонтер буласыгыз килсә, килегез безгә, килегез безгә, килегез безгә, килегез безгә. Ил патриоты буласыгыз килсә, килегез безгә, килегез безгә, килегез безгә. Гомерегезне әйбәт үткәрәсез килсә, килегез безгә, килегез безгә, килегез безгә. Без керәбез Равиләр Вильямнага, берәр кая язылырга. Ул безгә әйтә, әйдәбез алдыңгылар хәрәкәтенә.
Sparta, Moscow, Tyumen, Ижау, Башкортостан, Казан, Курган, Саратов, Яршалы, Эренбург, Мария, Биектау, Актаныш, без бергә, бер гаилә, авыл һәм каладан. Ана теле укый Җәләев Алмаз Ижаудан. Үз ана теле минем өчен матур, иң тәмле тел. Үз телем, үз әкрем булган өчен ярата күңел. Шул ана теле белән мин максудымны аңлатам. Шул анам теле белән балам диләр анаматам. Шул тел аркылы иман, уку язуны үгрәнәм. Шул тел аркылы укып белеп булырмын чын адәм. Мин балачакта әти-әни дигән шул тел белән, һәм дә әнкәм миңа бәпкән дигән шул тел белән. Әле дә шул тел белән укыйм, язам һәм сөйләшәм. Шул татар теле белән килим берәр көй киләсәм. Һәр вакыт шул тел белән язган матур китап укыйм. Һәр вакыт шул тел белән тарих укыйм, хисап укыйм. Укытучым, укый Надия Мөхәммәдова Төмәннән. Барыбызга бер генә, белмим ничек өлгерә. Сөйкемле, нәкъ әнием кебекле, шат йөзле укытучым, күңелемә иң якын. Шуның өчен ул минем укытучым. Шатлыгыма сөенә, кайгым булса көтенә, көндә гыйлем өләшеп, илтә белем иленә. Кадерле укытучым, анан галим беркемдә юк сыман шуның өчен ул минем укытучым. Кырда иген иксәм дә, галим булып китсәм дә, ул булыр гел уемда, маяк булыр юлымда. Сөекле укытучым, аңарга мин гомергә бурычлы шуның өчен ул минем укытучым. Сагит Рамиев, уку. Укый Искәндәрзадә Эленур, Мәскәүдән. Егетим gibi öğrenci, Çince yegetim, yegetim. Kimce sadece öğrenmek için, yegetim için. Öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek. Erkekler de üzgün öğrenci, kızları reçete öğrenmek. Devamı eşittim. Öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek. Mən bura уже ikinci dəfə gəlirəm və həmişə gələndə mən çox sevinirəm. Bura gəlir ancaq ən savadlı, ən axıllı, ən gözəl adamlar. Hər birinizə çox sağ olun. Özün kimi vüqarlıdır uça dağların, hüsnünə bir yaraşıqdır yaşıl bağların. Bizimlə bir başlamışdır gözəl çağların. Yığdım yuva məskənim sən Azərbaycanım, anam doğma vətənim sən Azərbaycanım. Yığdım yuva məskənim sən Azərbaycanım, anam doğma vətənim sən Azərbaycanım. El bilir ki tükənməyən sərvətin vardır, sinən üstü ağ pambıqlı göy tarlalardır. Buruqların göy həzərdə qatar qatardır.
Azerbaycan jüri bilen sizni selamladı. Moskva yigiti İskenderzade Alinur. Berim krayı Barda rayonundan kelgen sandılaşыбыз Meryem Taysina. Garmon muңы. Ник елыйсың? Югалдыңмы әллә? Синең отряд кайсы? Алар кайда? Нәрсә булды? Нәрсә булды? Белмим бит. Ул елый һәм бер ни әйтми. Малай, син кайсы төркемнеке? Әйдаманнарың борчыла бит. Әллә сине үпкәләттеләрме? Бәлки йыгылгансыңдыр син. Ә кем сине үпкәләтте? Әллә зурлар үпкәләтте? Ярар, сөйләштек, ярар. Так, монда нәрсә булды? Ул йылый гына, бер ни дәшми. Без бер ни белмибез. Кая, күчеп торыгыз әле. Кай җирең авырта? Температура юкмы? Башың авыртмыймы? Йыгылмадыңмы? Балкырты чыкмадымы? Егетләр, әллә сез аны беләсез? Әйе, бу бит безнең төркемнәр. Бу ат ник юйсың? Нәрсә булды? Нәрсә булды? Кем тиде? Юк. Нәрсәгә юйсың? Әйт инде. Мин ничек төркем янына барам? Ниһаять җавап бирде. Я Хода! Кәмия, бу ялган бит. Мария Республикасынан келген қызыбыз Мәрием Мұхамедшина. Туған яғыма. Туған ягым билкен җирем бәхетле һәр сәгатен синдә генә тоя алам булачак рәхәтен тыныч күгем тыныч җирем гөл шулай тыныч торсын бөтен баланың гомере безнең кебек шат
Sizni selamli Orşa yigitlari xalq vokal ansambli. Бүләк аланыбызда татар халык уеннарын яратып башкардык. Бигрәк тә иске Идел буе Түбәтәй уены. Түбәтәйеңне кигәнсең, бик ирактан килгәнсең. Төскә матурлыгың белән шаккатырың дигәнсең. Туп-туп Түбәтәй, Түбәтәең укалы. Шиккән матур Түбәтәең менә синдә тукталды. Йөзек салыш, капкалы, башмаклы, кем артык, тукмак, кем өлгür, булар әби-бабай йоласы. Үткәннән хәзинә булып саклана. Бүләк аланының беренче алдынгылар агымында Рәсәйнең 13 төбәгеннән милләттәшләребез ял итте. Алар туган телебездә аралашып, татар җырларын, милли гореф-гадәтләрен, традицияләрен өйрәнеп,
төрек теле, актерлык осталыгы, вокал, сәламәтлек, бию түгәрәкләрендә белем алдылар. Арча педагогия күллиятеннән һәм Казан шәһәренең спорт университетыннан килгән әйдәманнарыбыз балаларның ялларын һәр көнне күңелле чаралар белән баетып бардылар. Үзара дуслык күпере төзеделәр. Дус яшәргә кирәк җир йөзендә. Дуслар кирәк һәрбер кешегә. Дуслык булса, яшәү дә күңелле. Уңай була һәрбер эшеңдә. Барыбызга безнең дуслар кирәк. Дустан башка булмый яшәргә. Шуңа күрә дөнья буйлап кирәк дуслык орлыкларын чәчәргә. Алан, уракат, рапортларны башлыйбыз. Безнең исем Докторлар һәм зирәкләр. Безнең сөрәт Докторлар, зирәкләр, башында беренчеләр. Ялганлык башабыз, бүлекне яратабыз. Хөрмәтле өлкән әйдәман тапкырлар һәм зирәкләр төркеме 23 кеше күләмендә бүләк алынның ябылу тантанасына төзелгән. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Султанов Альмир. Рапорт кабул ителде. Безнең исем Алтын йөрәк. Безнең сөрәт Алтын йөрәк. Без булабыз, игелекләр күп булабыз. Узакка бу барачак, йөрәкләр дә калачак. Хөрмәтле өлкән әйдәман, Алтын йөрәк төркеме 19 кеше күләмендә бүләк аланны ябылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркемен башлыгы Искәндәрзадә Әлинур. Рапорт кабул ителде. Безнең исем Рәсәй балалары. Безнең сөрәт Без Рәсәй балалары. Ватанның анаклары. Шуңа күрә туган илне хөрмәтлибез, сөябез. Хөрмәтле өлкән әйдәман, Рәсәй балалары төркеме 20 кеше күләмендә бүләк аланның ябылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Тайсина Марьям. Рапорт кабул ителде. Безнең исем Акбаш. Безнең сөрәт Без Акбашлар булабыз, гөл алган булабыз. Без төркемдә 23, сәламәтлек безнең көч. Хөрмәтле өлкән әйдәман, Акбарс төркеме 23 кеше күләмендә бүләк аланының ябылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Ибрагимова Алина. Рапорт кабул ителде. Безнең исем Түбәтәй. Безнең сөрәт Түбәтәйне киябез, туган телне беләбез. Әби баба йолаларын, милләтне сөябез. Хөрмәтле өлкән әйдәман, Түбәтәй төркем 23 кеше күләмендә бүләк аланның ябылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды төркем башлыгы Азизова Амина. Рапорт кабул ителде. Хөрмәтле алан җитәкчесе, барлык төркемнәр дә ябылу тантанасына төзелде һәм әзер. Рапортны тапшырды өлкән әйдәман Гөлназ Салахова. Рапорт кабул ителде. Хөрмәтле балалар, аланыбызның кунаклары, чынлыкта да бүген бик дулкынландыргыч көн. Бәйрәм бераз күңелсезрәк бәйрәм дисәк тә була, чөнки берничә көннән сез инде үзегезнең гаиләләрегезгә, үзегезнең авылларыгызга, шәһәрләрегезгә аланны калдырып кайтып китәсез. Ләкин инде без сезнең белән төшенкелеккә бирелмәйбез. Шулай бит? Безнең бу көннәребез бик тыгыз булды, күңелле булды, уенлы, җырлы булды, шаярулы булды. Бераз безнең күз яшьләребез дә булды, ләкин алар барысы да сөенеч белән тәмамланды.
Без сезнең белән бик күп сөйләштек, аралаштык, җырладык, биедек. Бер-беребезне якыннанрак таныштык. Сезнең менә бу узган көннәрегез сезне гомер буе озата барсыннар иде. Сезне алдагы елларда бу бүләк аланында гына түгел, үскәч, мәктәпләрне тәмамлагач, бер-берегезне төрле уку йортларында танып, әйе, мин сине хәтерлим, без бит Актанышта бүләк аланында булдык, синең белән дип, уку йортларында бергә бер-берегезне танып аралашуны дәвам итсәк иде. Бергә бер оешмада эшләп, бер-берегезне күреп, ярдәмләшеп яшәсәгез иде алга табада. Инде бу монда булган кичерешләрегез сезне өйгә алып кайтып, өйдәге дусларыгызга, классташларыгызга, укытучыларыгызга, һәрбер гаилә әгъзасына мондагы булганнарны түкми-чәчми җиткерсәгез иде. Үзләрегезнең дусларыгызны 2нче елга да, алдагы агымнарга да шушында кунакка алып килсәгез иде. Алан сезне барыгызны да сезнең нинди холкыгыз булса да бик нык ярата. Һәм алдагы елларда да көтеп калачак балалар. Сез дә менә бу аланны ямьләндергән, сезгә шушы матур ялны оештырган һәммә хезмәткәргә рәхмәтегезне әйтеп, күңелегездән булса да үзләренә әйтсәгез, тагы да яхшырак, пешекче апаларга, җыештыручы апаларга, бигрәк тә инде сезне әти-әниләрегез кебек кайгыртып торган Әйдәман апаларыгызга, өлкән Әйдәманыгызга, Ләйсән Рафисовнага һәм гомумән менә шушы ялны оештыруда үз көчен куйган район җитәкчелегенә дә рәхмәтләрегезне җиткереп китсәгез иде. Бары тик уңай фикерләр белән китсәгез иде. Алга таба да үзегезне саклагыз, сәламәт булыгыз. Иң мөһиме, үзебезнең илебезнең күге аяз булсын иде. Ә калганын инде без сезнең белән барысында йырып чыгачакбыз. Сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз, балалар. Хәзер инде бәйрәм тантанасын сәламләү өчен безнең аланыбызга килгән кунакларыбызга да сүз бирмәсәк дөрес булмас. Әйдәгез, сезне бирегә чакырабыз, түргә. Hayırlı gün hürmetli balalar. Nişik yol ettiniz? Koytasınız gile mi? Damay kaçıyor ki? Yok da kolağız. Hayırlı gün tabi bir tapır hürmetli balalar. Bizning terbiyecilerimiz, pişikçilerimiz, işçilerimiz, o memnunda bulgan bizning yaktaşlar. Сонан да, бalalar, вы отсюда увозите частичку души всех тех, кто на протяжении этих 18 дней был рядом с вами. Никогда не забывайте своих друзей, никогда не забывайте тех, кто был в эти дни с вами. Через всю жизнь несите вот эту дружбу, уважение друг к другу. Передайте огромный привет своим родителям, что есть в Республике Татарстан, Актанышский район со своей прекрасной природой, со своими прекрасными людьми. Так что пусть они тоже в гости приезжают. Hürmetli балалар, менә бүген 18 көн эчендә кайтып китәр алдыннан һәрберегезгә дә хәерле юл теләп, исәнлек, саулык теләп, матур итеп саубуллашыгыз. Монда чөнки сез бүген көндә һәрберегезнең күңел җылысын, һәрберегезнең йөрәк җылысын үзегез белән алып кайтып китәсез. Монда булган дуслык гомер буена барсын сезгә, ярдәмче булып, терәк булып, матур итеп яшәгез, алдагы көннәрегез бәхетле булсын. Өйгә кайткач әти-әниләргә бик күп итеп сәлам әйтегез. Алар да кунакка килсеннәр бу якка. Хәерле юллар. Молодцы. Иртән тыңладым сезне, кич тыңладым. Булдадыгыз, молодцы. Хөрмәтле Алан, сезнең барыгызны да ябылу тантанасы белән котлап үтәсем килә. Исән-имин балаларны озатып калып, аларның уңышларына сөенергә язсын безгә. Балалар, сез барыгыз да үзегезнең төбәктән килгән лидер укучылар. Сез кем генә булып эшләсәгез дә, үзебезнең милләтне онытмаска тиешсез.
Сез аның белән горурланып, аны алга үтәргә тиешсез. Сезнең монда 18 көн булган, матур мизгелләрегез менә тормышыгызда уелып калсын иде. Ул дуслык булып, бер-берегезгә терәк булып. Дөньялар имин булсын, моннан кайтканнан соң әти-әниләрегезне кочаклап, безнең Актаныш исеменнән, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия исеменнән аларга зур сәлам җиткерегез. Сезне инде исән-сау, менә бу 18 көн буе сезнең белән гел янәшә булган, үзләре яшь әйдәманнар, аларның яшьләре белән карасаң, менә алар бүгенге көндә йыгы биреп йөрүче безнең 11нче сыйныф укучылары белән бер яшьтә. Алар менә сез 23-25 бала белән бүген эшләделәр. Аларның Гөлнара Илдаровнага да зур сәламнар алып җиткәрегез. Без сезнең белән 6 ел дәвамында бергә эшлибез. Алар һәр вакыт шундый җитез, матур әйдәманнар. Сезнең киләсе елга да көтеп калабыз. Балалар, барыгызга да уңышлар. Алан, игътибар. 2023 елның бүләк аланның беренче агымын ябык дип белдерәм. Әлемне төшерергә. Яңгыратып далаларны, коена без кояш нурында. Барлык куәтле яшьләрне без артыбыздан дәшәбез. Улак кулларны тотышып, елмаешып яшәрбез. Барча дөнья балалары сәламәт булсын, яктылык һәм шатлык белән. Күңелләр булсын барча дөнья балалары, сәламәт булсын, яктылык һәм шатлык белән. Күңелләр булсын. Новая волна поднимает меня в движение. Открываю себя, новых целей. Горизонт нас вдохновляет и зовет. Этот ветер молодой, весь в крыльях. Лети со мной, улыбайся и дерзай. В твоих руках все знаешь. Дай мне скорее руку, знай. Тут нет скуки, там, где сбываются мечты. Тебе есть место и ты бой. Глаза горят, мы с тобой. В новом ритме только вперед, движение первых. Мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим! Айда! Заряжай мечты, наводи мосты, помни корни свои. Быть человеком должен ты, доброта спасет мир. Этот голос нам знаком, расстояние нипочем. Разбегайся и взлетай, помни в движении силы. Дай мне скорее руку, знай, тут нет скуки, там,
для мечты тебе есть место, и ты мой. Но вперед мы с тобой в новом ритме, только вперед движение первых мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим, летим. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим, айда! Беренче агымда миңа бик ошады. Рахмәт!